Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исенмісіз. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Күн тәртібінде актуаль мәселелер. Әлмет шағарының яңартылған үзек мешітінде көшме пленумызда. Қысқа уақыт ішінде біздің Діни нәзарәті Россия Ислам институты белән берлектә 14 финанс оешма өчен 15 продукт әзерләде. Оқытушы һөнәренең абруен күтәрү. Қолабызда август киңәшмәсе узды. Оқытушы кеше ул инде һәр вакыт әзер. Без янәдән яңа уку елын 2024-25 уку елын каршы алырга әзер. Укучыларыбызны без җәй буе сагынып көтеп алабыз. Котлаулар, бүләкләр һәм киләчәк буынга ярдәм. Қолабызда Россия Федерациясе дәүләт флагы көнен билгеләп үттеләр. Историю и, конечно же, самое светлое будущее, которое нас обязательно всех ждет. Әлмәт шәһәренең яңартылган үзәк мәчетендә Татарстан мөселманнары диние нәзарәтенең күчмә пленумы узды. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендәге утырыш эшендә аның урынбасарлары, казыйлар, шулай ук бөтен республикадан имам-мөхтәсибләр, аларның ярдәмчеләре һәм мөфтият эшчәнлегенең барлык юнәлешләре һәм оешмалары җитәкчеләре катнашты. Көн тәртибендә төп мәсьәлә Татарстан Республикасында ислам партнерлык финансларын гамәлгә ашырудан гыйбарәт булды. Чарада безнең иҗат төркеме дә булды. Сүз Энҗе Хәсән Шыныга. Күчмә пленум танылган мөселман галиме, дин әһеле, изге Коръән Дубай халыкара премиясе, Коръән әзерләү комиссиясе башлыгы, хафизлыкның иң югары дәрәҗәсенә ия пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлламның нәсел дәвамчысы Шәйх Мәъмун Ар-Рауи тарафыннан Коръән аятлары уку белән ачылды. Татарстан Республикасы рәисенең ичке сәясәт мәсьәләләре департаментының дини берләшмәләр белән хезмәттәшлек итү идарәсе башлыгы Альберт Дирзизов, Татарстан Республикасы вице-премьер Татарстан Республикасы иктисад министры Мидхат Шаһиәхмәтов, Татнефть компаниясының генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рустам Мөхәммәдиев, Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов пленумның мәртәбәле кунаклары булды. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин үзенең чыгышында Татарстан мөселманнары дини нәзарәтендә эшләнгән һәм хупланган ислам финанс продуктлары белән таныштырды. Кыска вакыт ішінде біздің Діни нәзарәте Россия Ислам институты белән берлектә 14 финанс оешма өчен 15 продукт әзерләде. Олар ипотека, банк карталары, хисап счетлары, лизинг, факторинг, эквайринг, поручительство, пенсия өчен акча җыю, кэшбэк, инвестицияләр, кыйммәтле кагазлар, өлешләр түләү һәм башкалар. Камил хәзрәт шулай ук Татарстан мөселманнары дини нәзарәтенең хәләл продуктларын эшләүне генә түгел, аларны алга таба тормышка ашыруны да контрольдә тотуны игътибар итте. Моны нәзарәтнең шәригать аудиторлары күзәтәчәк. Аннары Татарстан Республикасы вице-премьеры, Татарстан Республикасы иктисад министры Мидхат Шаһиәхмәтов Татарстан Республикасында партнерлык ислам финанслары буенча экспериментны гамәлгә ашыруның барышы хакында киңәйтелгән доклад белән чыгыш ясады. Татарстан мөселманнары дини нәзарәте гөләмәләр шурасының гыйльми сәркәтибе, шәригать фәннәре докторы Рөстәм хәзрәт Нургалиев пленумда катнашучыларны эндаумент фонд системасы һәм Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте тарафыннан эшләнгән башка ислам финанс продуктлары белән таныштырды. Шулай ук пленум кысаларында партнерлык ислам финанслары күргәзмәсе дә эшләде. Күргәзмәдә 9 финанс оешмасы катнашты, алар үзләренең ислам финанс продуктларын тәкъдим итте һәм тәҗрибәләре белән дә уртаклаштылар. Әлеге чара турында тулырак сез 6 сентябрь 19:40-та эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗе Хәсән Шыны, Илдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Адымнар Әлмәт гимназиясендә Әлмәт муниципаль районы педагогик хезмәткәрләренең август конференциясе узды. Мәгарифтә лидерлык, стратегик ориентирлар һәм технологияләр, мәгариф һәм фән хезмәткәрләре җыелышының темасы шулай яңгырады. Конференциядә узган уку елына нәтиҗәләр ясалды һәм киләсе 2024-2025 уку елына планнар билгеләнде. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә.
Гимназиягә керү белән бәйрәм кәефе сизелә. Җанлы музыка яңгырый. Җитәкчеләр, укытучылар август киңәшмәсенә җыела. Хезмәттәшләре белән очраша, фотога төшә. Актлар залында исә август конференциясенең пленар өлеше уза. Конференция эшендә район башлыгы Тимур Нугуманов һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе башлыгы Татьяна Алексеева катнашты. Киңәшмәне Мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская башлап җибәрде. Үз чыгышында ул игътибарны узган уку елы нәтиҗәләренә юнәлтте. Теге яки бу күрсәткечләр буенча иң яхшы белем бирү учреждениеларын билгеләде һәм киресенчә үз күрсәткечләрен арттыру буенча уйларга кирәк булганнарын да әйтеп узды. По сравнению с прошлым годом результаты... Узган ел белән чагыштырганда райондагы нәтиҗәләр 7 предметтан яхшырды һәм 4 предметтан түбәнәйде. Укучыларыбызның нәтиҗәләре республикадагы уртача күрсәткечләрдән 7 фәннән арткан, 4 фәннән төшкән. Республика күләмендә Әлмәт укучыларының күрсәткечләре 11 фәннең 9-нан югары. Из 11. Самыми успешными стали, конечно, 100-бальники. В 2024 году 25 выпускников. Иң мөһим темаларның берсе бердәм дәүләт имтиханы. Быел аны 801 укучы тапшырган. Мәгариф идарәсе башлыгы билгеләп үткәнчә, соңгы 5 ел дәвамында барлык фәннәр буенча Әлмәт укучыларының уртача баллы Россияныкыннан шактый югары. Олимпиада нәтиҗәләре буенча Әлмәт башка районнар арасында 12нче урында тора. Үз чыгышын тәмамлап, Ирина Александровна киләсе елга куелган бурычларны билгеләде. Я вас поздравляю с началом учебного года, уважаемые коллеги. Желаю вам крепкого здоровья и профессиональных успехов. Конференцияда шулай ук Татнефть компаниясының корпоратив университеты җитәкчесе Ольга Цыгина һәм Әлмәттә алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе Зөһрә Курмакаева чыгыш ясадылар. Киңәшмәне дәвам итеп Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе башлыгы Татьяна Алексеева җыелган җитәкчеләрне һәм педагогларны яңа уку елы башлануы белән котлады. Ул үз чиратында Әлмәт укучыларының олимпиадаларда күрсәткечләренең үсүе турында әйтте. Һәм бу нәтиҗәнең төп сәбәпчеләре Әлмәт укытучылары дип билгеләп үтте. Сездә бөтен Россия олимпиадаларының юбаклау этабында җиңүчеләр саны күп. Олимпиаданың төбәк этабында җиңүчеләр саны да үсә. Барлык күрсәткечләрегез алга таба үсә. Район башлыгы исә үз чыгышында быелгы эшчәнлек нәтиҗәләрен анализлауда төп моментларны ассызыклады. Наша задача, конечно, мы в ближайшие годы должны уверенно держаться в десятке, не только по вот этим обозначенным мною предметам, где у нас уже относительно неплохой результат, но и по всем остальным предметам, потому что альмитская система образования, мы, будучи столицей Юго-Востока, нефтяной столицей, имея действительно очень много всего позитивного, хорошего, самое главное, имея, в конце концов, большое количество поток детей, это же тоже большое благо. Тимур Нугуманов педагогларга намуслы хезмәтләре, сайлаган һөнәрләренә тугры булулары өчен рәхмәт сүзләрен белдерде. Яңа уку елында иҗади уңышлар теләде. Конференция иң яхшы мәгариф һәм фән хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Афанасьева Светлана Геннадьевна, воспитатель детского сада номер 19, звездочка. Укытучы кеше ул инде һәрвакыт әзер. Без янәдән яңа уку елын 2024-25 уку елын каршы алырга әзер. Укучыларыбызны без җәй буе сагынып көтеп алабыз. Һәм һәрбер хезмәттәшемә мин әлеге уку елында уңышлы еллар, әйбәт укучылар, аңлаучы әти-әниләр теләп калам. Алса Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Кичә 22 август бөтен ил буйлап Россия Федерациясының дәүләт флагы көнен билгеләп үттеләр. Бу көн безнең бөек илебез, аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән горурлануыбызны тагын бер кат искә төшерә. Дәүләт флагын күтәрү тантанасы һәр вакытта да бәйрәмнең аерылгысыз өлеше булып тора. Россия триколорын калабызда Яшьләр үзәге территориясендә дә күтәрделәр. Илебезнең һәр гражданины өчен мөһим һәм символик бәйрәмдә олылар да, әниләре белән бергә нәни сабыйлар да җыелды. Россия флагы көне уңаеннан район башлыгы Тимур Нугуманов килгән кунакларны һәм шәһәр халкын буыннар бәйләнеше һәм патриотизмны яктыртучы бәйрәм белән котлады. Наш всенародно любимый Безнең дәүләтебезнең иң яраткан символы ул триколор. Бу күп гасырлар элек барлыкка килгән символ. Күпмедер вакыт онытылып торса да, ул яңадан туа. Һәм бүген ул чыннан да безнең дәүләтебезне, милләтебезне, тарихыбызны һәм әлбәттә инде безнең барыбызны да һичшиксез көтә торган иң якты киләчәгебезне күрсәтә. С вами историю и, конечно же, самое светлое будущее, которое нас обязательно всех ждет.
Моннан тыш район башлыгы 14 яшьлек гражданнарга паспортлар тапшырды. Бәйрәмдә беренче сыйныфка укырга керүчеләр дә игътибарсыз калмады. Аларга мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында портфельләр тапшырдылар. Ачык һавадагы программа, мастер-класс һәм интерактивлар белән үрелеп барды. Бәйрәм кунаклары өчен концерт программасы да оештырылды. Чарада катнашучы һәркем үзенә күңеленә хуш килерлек шөгыль таба алды. Иске схема буенча яңа афера. Кыргылдарлар тагын пенсияны яңадан исәпләү сылтавы белән акча үзләштергән. Әлмәт районы буенча Россия Ичке эшләр министрлыгының бүлегенә 52 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать итеп, мошенниклык турында хәбәр итә. Алдау корбаны булуы хакында хатын-кыз аферистлар белән берничә сәгать аралашканнан соң гына аңлый. Бу вакыт эчендә ул 560 мең сум күләмендә кредит рәсмиләштерергә һәм куркынычсыз счетка күчерергә өлгергән. Зыян күрүче сүзләре буенча башта аның белән янәсе пенсия фонды хезмәткәре элемтәгә кергән һәм ханымның пенсиясын яңадан исәпләргә кирәклеген белдереп, телефон режимында ариза бирергә тәкъдим иткән. Идентификацияләү өчен SMS хәбәрдән килгән кодны әйтергә кушкан. Берничә минуттан янә телефон шалтырый. Шалтыратучы зыян күрүчегә мошенниклар код белән файдаланып, кредит рәсмиләштерергә омтылуларын белдергән. Заявительница испугалась. Ариза бирүче куркып мошенникка ышана һәм әңгәмәдәшнең күрсәтмәләрен үти башлый. Телефонына махсус кушымта урнаштыра һәм анда теркәлә. Зыян күрүче әйтү буенча бу вакытта ул берни дә аңламый һәм автомат рәвештә ниндидер төймәләргә баса. Аннары аны банк белән элемтәгә кереп, акча алу буенча барлык чикләүләрне бетерергә сорарга кушалар. Хатын банкка барып, бөтен сумманы салдыра һәм шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә урнашкан банкомат аша акчаны мошенниклар счетына күчерә. Перевела все деньги на счет мошенников. Хәзерге вакытта 159 статьяның 3-нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгы, пенсия фонды һәм казначылык хезмәткәрләре бер кайчанда шалтыратып, кабул итүгә язылу өчен SMS хәбәрдән код сорамыйлар икәнен искә төшерә. Бөгелмәдә татар мәдәнияте үзәгендә рәссам Фәрит Газизуллинның туган як дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Биредә аның 100дән артык картинасы тәкъдим ителгән. Чараны ачу тантанасында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Традициялар үзгәрми. Рәссам Фәрит Газизуллинның һәр күргәзмәсе котлаулардан башлана. Чарага аның хезмәттәшләре, дуслары килгән. Бу күргәзмә традицион. Аны шәһәр көне алдыннан ел сайын оештыралар. Күргәзмә рәссамның 100дән артык картинасын үз эченә алган. Картиналарның сюжеты төрле. Биредә табигать этюдларын, тауларны, шәһәр пейзажларын, кеше портретларын, натюрмортларны күрергә була. Это новая картина. Менә монысы яңа картина, менә монысы яңа картина, менә монысы да. Мин һәр көн сайын рәсем ясарга тырышам. Кешеләргә күрсәтерлек нәрсә булсын өчен эшлим. Барсына да ошый бит. Фәрит Газизуллин гадәти булмаган шәхес. Аның тормышы маҗаралар, сәяхәтләр белән тулы. Булар барысы да аның эшләрендә чагыла. Рәссам гомеренең озак елларын геолог булып эшләгән. Экспедиция маршрутлары аны Поляр буе, Көнбатыш Сибир, Казахстан һәм Якутияның иксез-чиксез киңлекләренә алып китә. 20 ел эчендә алган тәэсирләрен ул күп еллар узгач кагаз һәм буяулар белән сөйләп бирә башлый. Эти картины. Бу картиналар алар ватаныбыз картиналары, безнең төбәгебез картиналары, Россияныкы. Мин һәр вакыт бирегә киләм, сокланам, бик матурлар. Күргәзмә татар мәдәният үзәгендә сентябрь ахырына кадәр эшләячәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда һәм районда безнең ишегалды программасы эшен актив һәм уңышлы алып бара. Быел 36 ишегалды яңарту планына кергән. Эшләрнең төгәлләнүен традиция буенча зур бәйрәм белән билгеләп үтәләр. Чираттагысы Түбән Мактама бистәсендә узды. Көн болытлы булуга карамастан бәйрәмгә яшьләр дә өлкән буын да бик теләп җыелды. Бистә халкы һәм кунаклары өчен мастер-класслар, балалар уеннары, тәмле сыйлар һәм концерт программасы әзерләнгән иде. Очень рад, что вы нашли время прийти. Бу күңелле гаилә бәйрәменә килергә вакыт тапканыгызга бик шатман. Хәзерге вакытта бездә 5 ишек алды тапшырыла. Монда бик матур булганга, бәйрәмне без нәкъ шушы ишек алдында үткәрәбез. Так как здесь очень красиво. Ел сайын үткәрелә торган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе кысаларында Түбән Мактама бистәсе башкарма комитеты җитәкчесе 3 беренче сыйныф укучысына мәктәп кирәк яраклары тутырылган портфельләр тапшырды. Сайфуллина Амалия усердно готовится к поступлению в первый класс, но пришла ее очаровательная мама.
Күңел ачу программасының тыш традиция буенча иҗтимагый тормышта актив катнашканнарны һәм үз ишгалларын төзекләндерүгә зур өлеш керткәннәре өчен алдынгыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар арасында Рәйсә Зиннатуллина да бар. Ул ишек алдында тәртип урнаштырып һәм төрле чәчәкләр үстереп ял итәргә ярата. Я люблю, чтобы в поселке было чисто, красиво. Возле дома я делаю порядок. Мин бистәбездә чиста һәм матур булуын яратам. Өй янында тәртип урнаштырам, уенчыклар эләм, чәчәкләр үстерәм, су сибәм, аларны карыйм. Бу минем сәламәтлегем өчен кирәк. Миңа 2025 елда 70 яшь тулачак. Мондый программа булуга безнең бистәнең яңаруына, матурлануына шатмын. Обновляется, краше становится. Мондый уртак иҗтимагый эш күршеләрне якынайта һәм ярдәм итәргә өйрәтә дип билгеләп үтә Сергей Ананьев та. Аңа да бәйрәм хөрмәтеннән рәхмәт хаты тапшырылды. В Мактаме я живу с рождения. Работаю в ЖКХ уже 15 лет. Хочу, чтобы в Мактаме было красиво, обустроено, чтобы был поселок наш. Вот, для этой цели я работаю. Бой программа уларга да балаларга да бәйрәмдә рәхәтләнеп күңел ачарга мөмкинлек бирде. Кичкенә кунаклар мастер-классларда катнашып, уен мәйданчыгында күңел ачты. Телекомпания безнең өлкәннәр көненә багышланган «Непреклонный возраст» дип исемләнгән яңа телевизион проекты старт алды. Районыбызның иҗат коллективларын такмаклар бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Катнашучыларның яше 60 һәм 60-тан өстә. Җырны бортик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә. Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышлар да Луч телеканалының эфирында күрсәтеләчәк. Проектка керү өчен гаризаларны 2 сентябрьгә кадәр экраннардагы почтага яки 8919 622 0182 номеры буенча телеграм шелтәренә җибәрү мөһим. Катнашу шартлары турында тулырак мәгълүматны 3287 78 телефоны буенча яки безнең шелтәрләрдән белергә мөмкин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсунуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.